Хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында тулырак таныштырырбыз. 31 октябрь көнне балалар иҗат үзәгендә Бердәм Россия сәяси партиясының Яшь гвардия оешмасы активистлары 5-нче отчет сайлау конференциясын уздырды. Татарстан Республикасында эшләүче Бердәм Россия сәяси партиясының Яшь гвардия җәмәгать оешмасы безнең районда 2003 елда барлыкка килде. Билгеле, төрле елларда төрле эшчәнлек алып барылды. Соңгы вакытта оешма белән райондашыбыз Айнур Халиев җитәкчелек итә. Яшь гвардиячеләр күзгә күренеп активлашты. Яхшы команда тупланды һәм район күләмендә уздырылучы кайбер чараларда да без аларны еш очратабыз. Соңгы вакытта бигрәк тә менә күбрәк игътибар яшьләрне җәлеп итү проблемасы тора. Шуңа күрә компьютер дибез инде, өйдә утыру, кичкенә берләшмәләргә берләшү. Менә ул проблемадан ничек чыгарга. Шуңа күрә без инде күбрәк яшьләр алдында, яшьләр гвардиясе алдында шул мәсьәләне куярга тырышабыз. Яшьләрне берләштереп, ниндидер глобальныйрак районда яшьләр эшчәнлеген алып бару. Һәрбер кеше аерым яшейке белән түгел, гаиләсендә берләшеп эшләү. Менә төп мәсьәлә безнең шул. Бүгенге көндә яшьләргә рациональ яшәү рәвеше алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Кайсы гына өлкәдә хезмәт куйсалар да, Яшь гвардия оешмасына алар теләп кушыла. Конференцияда 54 делегатның 48-е катнашты. Безнең менә Казан кунаклары, үзебезнең активист егетләр үтенечләр менә бирде, һәм инде без бүгенге конференцияны югары рухта һәм уңышлы гына башкарып чыгарабыз дип уйлыйм. Конференцияны Яшь гвардия оешмасы җитәкчесе Айнур Халиев алып барды. Аның кысаларында эшлекле яшьләр белән очрашуга Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та килгән иде. Татарстан региональ бүлекчәсенең Яшь гвардия оешмасы әгъзасы Виталий Климанских үз чыгышында җирле штатның эшчәнлегенә югары бәя бирде. Приятно присутствовать здесь. Очень тесно сотрудничаем по нашей деятельности с вашим районом. Не постесняюсь сказать, что один из тех районов, на которые мы опираемся в решении некоторых оперативных задач, которые у нас бывают по линии организации, которые приходят нам из центрального штаба в том числе. И вдвойне приятно, что Айнур является одним из руководителей тех местных отделений, которые показывают наиболее хорошие результаты в деятельности. За это хочу отдельно вам всем поаплодировать, потому что это ваша работа тоже. Спасибо. Җыелышта барлыгы 8 мәсьәлә каралды. Иң мөһимнәр рәтендә яңа җирле штаб сайланды. Илназ Набиуллин Яшь гвардия оешмасының 11 һәм 12 чираттан тыш конференциясына безнең районнан делегат буларак тәкъдим ителде. Барлык мәсьәләләргә тукталып узганнан соң Виталий Климанских Бердәм Россия сәяси партиясының Саба җирле бүлекчәсенең башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Зариповка, Яшь гвардия оешмасының Саба җирле бүлекчәсе җитәкчесе Айнур Халиевка рәхмәт хатлары, аеруча актив яшьләргә истәлекле бүләкләр тапшырды. Җәмәгать эшләрендә актив катнашучы, белемле, инициативалы яшьләр һәр чорда җәмгыять тарафыннан уңай бәяләнгән. Өстәвенә, мондый берләшмәләр районыбызның талантлы яшьләрен ачыкларга да ярдәм итә.